комбайнда качандан бери иштейсиз? Неченчи жыл? Эти bilen işi başladım indi men bir 6 классада болғанда мекенде помощник болып. Неха шундан бери комбайнда инде. На общий стаж кылган болуңуз эми? Армияда саналчы? Мына 20 20 турин 25 леп 23 леп буладыр инде шул тирә. Аны ишләп комбайнны сайлауда башка техниканы өтөрөп. Нәрсәсе белән җәйле бит аласыз? Эти bilen йөреп техника жене калгандыр дип әйтим инде. Шулай булгандыр инде әти өйрәтте, нитте. Әтидә гомер буе комбайнда эшләгән инде. 40 елга якын стажы бар. Ниваларда теге кабинасыз колоста да нары донда инде. Шо, насың әти пенсияга киткәч инде мин калдым инде турына. Bir yıl эшләгәч армияга киттем. Армияда тон кайткач инде миңа именно айтып дон комбайнда кайтып калганнан колхозда. Кайткач тагын бер стимул булды инде комбайн дип. Тагын шунда кирип киттем да инде. Мен шундан белдем инде. Үйдә урак сезоны биткәч кая эшлисез? Уборка биткәч инде безнең Жонди трактор бар инде, шул китәбезне җешкә тәгәзәпкә инде. Көзгешкә. То есть механизатор. Механизатор инде. Шушы организация. Менә бу яңа американский комбайнда ничәнче эшлисез? Мен 12-нче сезон. Яңа килеш утырган идем. Башта моңа утырганча 2 иске дом бирделәр инде бу хозяйствода. Бу җәмгыятьтән аланы җыеп чыгып, эшләгәндә бер 2 ай шушы комбайннан кайттылар инде. Берсе миңа бирделәр. Даже именнар. Именнар икәнен белмим инде. Менә мондай шитер комбайннарны ташлауның нинди уңайлыклары бар? Уңайлыклары күп инде. Бөтенесе компьютерда, датчикта дигәндәй тыгылганны күрсәтә. Кондиционерлары бар инде. Тагын нәрсә? Җайлы инде, җайлы. Менә комбайнер һөнәренең нинди уңай һәм тискәре барын күрәсез үзегез? Тискәре яклары юктыр инде без бит инде. Халык өчен эшлибез, ипи итәбез инде. Ипи җитештерәбез дигәндәй. Яхшы яклары шул инде. Килеп карыйлар, кайда йөрен, компьютерны табалар инде сразу.
Двигатель посмотрим.